Үзгәртергә тырышма син мине. Ничек бар мин, шулай кабул ит. Язмыш минем хылык фигылемне кырыш итеп утта куйган бит. Кайнар яшь тамызган шул кырышка, айлы төндә күздән акканын. Учлап хис тойгылар салган, жанда иң тирәндә ятканын. Сабырлыкны салган жәлләмичә, ялкынлы сөю дә истәгән, бер шеметем усаллыкта сипкән, кайнар күмер ваклап кисәүдән. Шуңа да мин салкын, көзге җилдәй, назлы язгы кояш нурыдай, шыдам, түзем, имән агачыдай, татлы, салкын шишмә суыдай. Язмыш кырыш куйган чакта миннән кара буяуларны тапмаган, бер катлы һәм гади минем күңел, бәлкем шулай җанны саклаган. Үзгәртергә син тырышма мине. Ничек бар мин, шулай кабул ит. Кырыштан булса да хылкым минем, каламын хатын кыз булып бит.